Россия ғадәттен тыш хәлләр министрлыгының 30, Жиңүнең 75, Тайсырның 100 йылыгы уңайыннан һәм бөтен дөнья гражданнар оборонасы көне кысаларында Зәй янгын саклау гарнизоны тарафыннан шәһәр мәктәпләре укучылары һәм балалар бакчалары нәниләре өчен профилактик өйрәтү чаралары оештырылды. Әлеге чараларда янгын куркынычсызлыгы, шулай ук көтелмәгән хәлләрдә үзеңне тоту кагыйдәләренә басым ясалды. Шәһәрнең 2нче мәктәбе укучылары 41-нче янгын сүндерүче астында ошык эшлекләр көнендә булды. На основании совместного приказа Россиянең гадәттән тыш хәлләр министрлыгы, Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе, Республика мәгариф министрлыгы белән берлектә тормыш иминлеге нигезләре буенча бөтен Россия ошык дәресләре уздыра. Әлеге чарага Зәй янгын саклау гарнизоны да актив катнаша. Бу юнәлештә гарнизон офицерлары укучыларга әңгәмәләр уздыра, аңлату эшләре алып бара, ди Владимир Агриков. Чора барышында укучылар янгын хезмәте, янгын сүндерү кирәк ярага киемнәре турында белде. Моннан тыш укучыларга янгын куркынычсызлыгы чаралары, янгында үзеңне тоту кагыйдәләре турында сөйләделәр. Бу көнне мондый чара 4, 6, 7-нче мәктәп укучылары Тылсымлы әкият бакчасы нәниләренә дә оештырылды. Чора барышында укучылар тормыш иминлеге өлкәсе буенча кызыклы һәм файдалы мәгълүмат алу өстенә республиканың янгын һәм коткаручылар хезмәте белән дә танышты. Кем белә, бәлки укучылар арасында киләчәктә янгын сүндерүче һәм коткаручы һөнәрен сайлаучылар да булыр. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.